Менә бу йортта тимерчеләр торган, Нияз абыйлар. Хәзер дә шушы кул эше белән шөгыльләнәләр. Шушы нигезне сатып алдык без. Безнең моңа кагылышы юк. Бу 2013-тә, шул 14-тә алабыз фундаментлар сала башлап, шушы нигезне булдырып, кичә улым шушы нигезнеке булып сагай. Менә кичә малай шушында тудыйны Аллаһ. Аллаһ шөкер. Менә Морҗаны да хәзер инде алар ничә еллар белән әйттек тә, 14 елда 13-тә башладык диде. Менә хәзер инде алар Морҗаны да алайда аларны җылытылган иттереп, шулар матур иттереп эшлиләр, ясыйлар, заказлары да бик күп язылган табайда. Бүтән районнарга тайсызмы? Кибетләр белән дә эшлибез. 10 балалы гаилә каршыбызда басып тора. Гаиләбезнең иң төп башлангычы Наилә апа Галиева. Менә шушы кичкенә генә ханым 10 бала тудырып, һәрберсен бик матур итеп тәрбияләп, хитса итеп, аккурат итеп киендереп, мәктәптә иң яхшы укучылар итеп, һәм әле аның өстенә бу балаларның барысы да музыкантлар. Кайсы баянда уйный, кайсы домбырада уйный, кайсылары өздереп җырлый, лауреат исемнәр алганнар. Менә шуңа авылыбыз исеменнән дә инде Наилә апайга бик зур рәхмәт әйткән. Кариеннән Галиевлар гаиләсе инде. Менә әниебез Галиева Наилә Абубакировна, әтиебез инде Галиев Фарис Гарипович, ул инде менә 7 ел безнең арабызда юк инде. Анадан медаль. Беренчесе менә анадан медале. Бирек матур. Кайчан бирде? 12 елда. 12 елда бирде. 6 малай, 4 кыз булабыз. Субханалла, һәрберсе дә исән. Исән, Аллаһка шөкер. Нәрсәләр белән шөгыльләнәләр булалар? Шушы җирлектә инде безнең тугызыбыз, беренче олы абыебыз инде Әлмәттә үз эше белән эшләп йөри. Калганнарыбыз шушы Нурман Сисавит җирлегендә тормыш итәбез. Безнең шушында яшәп, шушында эшлибез. Атка сайын җыйлабыз. Гармуннар уйныйбыз. Гармуннар уйныйбыз. Кем сезнең гармунда уйный? Менә мин уйнарым, гармун өйдә калган. Шушы 10 баланың 9-ы шушы җирлектә гаилә корып яшиләр. 9-ы. Аллаһның рәхмәтен сораулар. Эшләрендә уңышлар булсын. Һәр кемгә ярдәм итеп, бик тәрбияле балалар үстергәннәр өчен. Сезне авылыбызның бик тә мәртәбәле кешесе, бик тә талантлы кеше. Инде күбегез аны беләсездер. Аның даны бик еракларга китә. Бик генә йөреп тора. Ул безнең Габделганиева Чулпан. Менә сезнең каршыгызда. Ишеткәнегез бардыр инде. Менә инвалид коляскасында утыруына карамастан, аның эшчәнлеге, аның таланты, аның сәләте инде бөтен дөньяга танылды. Бик әйбәт кенә мәктәпне тәмамлады, инде укыды, домашний обучение дигән инде. Һәм менә бу эшләренә бик оста булды. Шигырьләр язды. 4 китабы дөнья күрде бүгенге көндә. Хәтта инде менә китаплары да монда. Kitapların bastırıp çıkardı. Tige, şiye, halk hakları işli, hasiteler işli, izüler işli. Hem indi bile kuz oldu burada. Onun kod bilen şuurlarını bütün dünyaya tanıldı. Bine elin küseyine Türkiye'den koydu. Burası bildiğim adım zagarında kurulup dura. Bir tutamsız akıtırmışlar yeşil. Şaş kuymayı. Менә Türkiye'de Elmira 10 gün davamında bargan yarışta idip ilnin iң güçlü sporçuları arasında ул tağın çempion bulup medallerini alıp kayıttı. Bizim arada. 2 tapkır dünya şampiyonu. 2 tapkır dünya şampiyonu. 2 tapkır dünya şampiyonu buldu indi ilki. Şimdi Rusya çempionların eşit sırası yok. Katarstan'da derecesi de yok. Menə onun nagradları. Menə onun onda big gramotlar. Menə Kılıçlar alanda kılıçlar. İyi. Sıra bizden tırışığından tırar. İmahime
Ушка карашыңны яхшы ятабыз деп керек. Һәм менә шуңа күрә син бөтен яктан ушка ирешәсең. Һәмишә яратырга. Рәхмәт. Яхшымага гамәлдә булырга кирәк. Европа чемпионы булып бүгенге көндә безнең алда 4 китап авторы булып, һәм шул ук вакытта әнисенең таянышы, юанышы булып, туганнарының иң якын кешеләре булып, матур итеп яши белә. Без сиңа менә шушы китапны бүләк итәбез. Син инде моннан соң халык ашлары тәмләнеп пешереп тә сата башламасын дигән дип уйлап куйдым әле. Osman җиргә каралган нинди матур чәчәкләр күрдегезме? Берсенеке дип уйлап күрмәгезме? Бу менә безнең Алия ханымныкы. Алия безнең Казанда, РКБда медсестра булып эшли. Безнең районнан бердән бер хатын кызыбыз 2 тапкыр сугышта булып кайтты ул белән. 2 тапкыр инде ул барып безнең авылдашларыбызны, республикадашлар бүтән җегетләрне ничек итеп тазартып кайткан безнең ханымыбыз. Аңа рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм инде аның хоббие белән чәчәкләр, аның әле чәчәкләре ишек алдын саклатырбыз. Менә бөтенесе аның чәчәкләр. Менә бу шәҗәрәләр инде кызлар. Уяныңыз бар инде булар. Язган шәҗәрәләр инде. Менә аның берсенә генә мин сезгә тәкъдимләрегезне бирдем. Сыйзада карадык моны. Монда минем 8 төрле шәҗәрәнең төп өлешегенә. Менә шушында бөтенесе документлар, кайсы документтар ничәнче йортта минем нәсел торганы күренә. Һәм мин ясашлы татармы, служилый татармы дип документта ишәсеннәр, шуңа күрә ишәсеннәр. Татар икәнлегезне күрсәткән документлар бunda инде саклана белә бер сумка документ алып сезгә күрсәтергән. Буларның мөҗәзәсендә миллионлы авышларны. İsim Hanım, elekten okutuşu zavuç bulub işləyən kişi. Bizden maksat kadar 16 bunda da Tatar bulurlar değil. 17'de de Tatar, Rus İvanları, Nikolayları bulurlar değil. Biraz şunu anlayıp, bunu balalarımıza, anıklarımıza anlatıp, matur, bizimizin milletimiz bir kıymetli, bir zatlı millet, şuşa milletimizi saklav için geçin. İşte şunun için bile bu takımdan bizimizin Tatar ülkenin tüketilen çeşitlerimizi. Burada indi bir zatlı şecerler var bizden. Bizden yurtlarımızdan, şanımızdan, şuşalarımızdan, siz bizden kişimizden doğru gelin. Bilimden tuğan oğlu artıyoruz. Ben sizmanım. Bu bile onun tuğan oğlu kariydi. Балташ районы Ыр авылында без. Менә мәчет. Һәм монда үзәктә әни һәйкәле бар. Һәм кунаклар, авылдашлар бу һәйкәлгә чәчәк салачаклар. Tanıştırsak sizi Reyhan'a, Handan'a ve Reyhan'ın Ermen Sime Hatın Kızlar Jedekçisi. Hatın Kız bitimde tılda, soğuş vakitinde tılda. Hatın Kızlar güçlü bulmasa, onlar traktörlara oturganlar, erler urununa baskanlar, şuluk vakitte bağların terbiyelegenler, erlerine dıgalar kılıp tırganlar. Soğuş bizning il jinsin deb shu xotin qizlarimiz ketishli bo'lganga ili biz jingan bitimdi shularga mana birinchi martaba tatar xotin qizini hurmatli ko'ram. Umuman men bugun bunda bir ko'p o'zim uchun tajribalar yig'ib qo'ysam, o'zim qo'ytqach o'zimni ishlarga biz buni bizda bo'ldira olamiz deb shunday niyatlar bilan bunda din, bunda islom, bunda sifatlik, millilik Tatar tili shunday mantur rayonimiz. Rahmat sizga. Tatar әнisi. Bu sınını qaragaç, hər bir sözünün әнисен, әдисен, Dəvənilərini iskə pişirəcəklər.
Шутай авылы апасы. Анакларына ыйык баш бәйләп утыра. Монда борынгы уенчыкларга кадәр бар. Bizning bunda Şutay boshlang'ich bolalar bog'chasi maktab kollektivi. Ular hali bizning uzdan yilg'ini oshirdilar. Нинди матур мендәрләр, мендәрчекләр. Исәнмесез? Сез Шутай кызымы? Юк, без Балтаж гимназиясының эшләренә. Исемегез ничек? Икмәҗанова Сәйнә. Татар халкының иң популяр һәм яраткан тамбурчы. Инде минем оя кышташлык тамбурчы белән эшләнгән. Берничә айлык безнең гимназиягә чигү машинасы кайтты. Шуны кулланып без бик күп картиналар чиктек. Чагыштырыр өчен кул эшләрендә килдек, мәсәлән, менә бу картина кулдан чигелгән. Ә менә булар инде машинадан чиккән. Алар аерыла барбырда. Сез монда күрә аласыз. Балтаж гербы, Татарстан гербы, Казан символлары бар. Татар малае белән татар кызы балчысында крючок белән эшләнгән кулдан. Бик күп мендәрләр. Күрәм нинди матур күлмәкләр чигелгән. Күлмәкләр бар, сезләр безнең модельләр бөтенесе үзебез уйлап чыгарылган. Син үзең яратасың кичкенәдән чигәсең. Кичкенәдән үк түгәрәкләргә. Менә миңа синең шулпыларың шадәле күрсәтеле. Шулпылар шулай ук кул эшләре ясаттырып алды. Һәр вакыт шулпылар тагып бирисеңме? Мондый мероприятияларга гүл тагам. Көн күрештә дә таксиңа бик килешә. Палас тукыйлар. Бу авылда борынгыдан үз куллары белән келәмнәр, паласлар тукыганнар. Менә монда тал чыбыктан үрү остасы Рәис Харис улының эшләре куелган. Менә беренче күрәм бу нәрсә дип атала? Бишекме бу? Бу бала бишеге дип атала, әйе. Бу бала бишеге. Мин мондыйларны бары киноларда гына күргәнем бар. Безнең авылда элек-электән бишектән ustaлары булган, ул безне Шәяхтән бабайдан башланган инде. Һәм инде без Исмаил авылы үзенең шталчылыктан ustaлары электән данлыклы. Бу көндә дә әлеге бишекләргә спрос бар. Мәсәлән, сезнең алдыгыздагы бишек әле ул заготовка гына, әле ул буямаган. Теге ясап үлеп кенә куелган кайын. Әмасы шушы Рәис Харисовның бала бакчасына ясап биргән мини бишек. Искәндәр, син бу авылданмы? Юк, Шыңшыңар. Монда нинди эшләр алып килдең инде бу күргәзмәгә? Шкатулкалар, агач ботаклары исәбездән янында ясыйбыз. Бу я үзебез кайбер магнитларны куябыз артына. Хадник ябыштырырга дип. Сез сыйныфта шулай шөгыльләнәсезме, мәктәптә? Әйе, түгәрәктә кешеләр. Ничә бүгенге көндә сезнең сыйныфта бала укый? Мәктәптә? Сезнең сыйныфта? 5 кенә. 5 кенә? 5 кенә кеше безнең класста. Бүтән шөгыльләнмәй кызлар күбрәк инде. Менә анда йөргән син балалар күбрәк зуррак топлардан сыйлар. Минем углым шул. Минем углым шул. Исеме Батыр Җит булса. Минем углым шул. Иягендә мин булса. Минем углым шул. Uzak benim nenem, binanın durumu şişmergen. Hepke, senin kulak isen, tüpşik durulur isen, min senin durunu şişmergen. Haramına dikberine izgilene. Bana yürekme. Sen şikmergen. Min senin baba. Без кайсы авылга килдек? Без Бырбаш авылы янына урнашкан, Бырбаш сәрдегәне дип аталган авылга килдек. Аның инде элеккеге исеме Байлар сәрдегәне дип йөртелә, чөнки монда тирә-яктагы авылларга караганда чагыштырмача байлар күбрәк булган, сәүдә белән шөгыльләнгәннәр, эшмәкәрлек белән шөгыльләнгәннәр. Бу эшне әле дә дәвам итәләр. Бу авылда бик шуның хәле матур чишмә бар дип әйтәләр. Кайда ул чишмә? Нәкъ менә сезнең каршыгызда шул чишмә. Кунаклар Нурзидә чишмәсенең суыннан авыз итәләр.
Ay suvi salqin, shunday rahat. Chishma suvlari. Qonaqlar fotolarga tushadilar. O zaman evde aşağı.